Бу атнада республика президенты Рустем Миннихановның юбилейі иде, аңа 65 яш тулды. Февраль ахырында Россия президенты Владимир Путин аны 2-нче дәрәҗәдәге ватан алдындагы казанышлары өчен ордены белән бүләкләү турындагы указга кул куйды. Әлеге бүләк Татарстанның социаль-икътисади үсешенә керткән өлеше һәм күп еллык намуслы хезмәт өчен тапшырылачак. Шулай ук бу атнада Россия тынычлык фонды җитәкчелеге президентка илдә милләтара мөнәсәбәтләрне һәм татулыкны ныгытуга керткән өлеше өчен фондның юбилей медален тапшырды. Рустем Минниханов республика белән 2010 елдан җитәкчелек итә. Минтимер Шәймиев курсын дәвам итеп, ул Татарстанны яңача үсеш юлына чыгарды. Инновация IT-лар гына түгел, әлеге үзгәрешләр беренче чиратта социаль өлкәдә күренә. Авыл шәһәрләренең төзеклеге, республика программалары аша социаль объектлар төзү, нәтиҗәдә кешеләрнең тирә-юнен, яшәү шартларын яхшырту. Үзе дә төбәк җитәкчеләре арасында алдынгы урыннарда республикада күпчелек үсеш күрсәткечләре буенча. Гөлназ Сәйфетдинованың алдагы репортажы президент юлы һәм аның остазлары турында. Яңа Арыш авылында туган егет бөтен республиканы Яңа Арыш юлына бастырды. Бар эшчәнлеге күз алдында. Йортлар, социаль объектлар төзелеше, ремонт, юллар салу, сәнәгатьтә зур проектлар президент башлангычы белән тормышка ашырыла. Бу программалар шәһәрнең дә, авылның да йөзен үзгәртә. Әгәр дә безнең анда эш урыны булмаса, киләчәктә үзенең перспективасын күрмәсә, ул инде эзләнеп куядыр. Монда әлләнсә таба алмый инде ул монда килеп. Безгә шуңа күрә авылда менә шундый мөмкинлекләр бирә кирәк. Шулай җитди мәсьәләләр турында сөйләгәндә дә шаярып киеренкелекне бетерә, үтемлелек өчен мәкаләләр белән дә җиткерә. Адым-адым юл булыр, тамчы-тамчы күл булыр ди халкыбыз. Нәкъ шулай, бары тик алга атлап без бөтен планнарны тормышка ашыра алырбыз дип ышанам. Балалар белән җиңел аралаша, менә Шаян ТВ каналына биргән интервьюсыннан. Алтын балык тотып, ләкиләрне хәл итеп булмый, без инде тотып карадык. Һәр әйберне дә үзең тырышып булдырырга кирәк. Бу яшьтән инде сез үзегезнең киләчәге өчен нигез саласыз. Менә алтын балык нәрсә. Президент бүгенге дәрәҗәсенә шулай ирешкәндә. Класста кызлар аз иде, малайлар күбрәк иде. Менә беренче рәттә шул кызлар арасында безнең хәзерге президентыбыз да кичкенә Рөстәм утыра. 7 яшьлекләр Рөстәмгә 6. Абыйсы укый башлагач, аның да мәктәпкә барасы килгән. Римма Закирҗанова Рөстәм Миннихановның беренче укытучысы. Игътибар белән тыңлый, кул күтәрергә яратмый, сорасаң төгәл җавап бирә иде ди. Шаянлыгы да бар иде, шуклыгы да. Ул я кызларның чәчен тартып китәр иде, я шиметеп китәр иде. Андый моментлар да булды Рөстәмнең. Ну бер ул дәресен бик әйбәт үзләштерә иде. Сыйныфташларын кыерсытырга юл куймый, лидерлыкка беренчелеккә омтыла. Ярышларда еш беренче була. Хәзер укучысы президентны күзәтеп горурлана Римма ханым. Без аның өчен бары тик сөенәбез. Шуның хәтле тырыш, шуның хәтле сәләтле кеше булуына сөенәбез. Рөстәм Нургалиевич безнең институтка килгәндә үзләре өйрәнгән трамблер, прерыватель распределителяны берде. Хәзер алар урынына компьютерлар. Аграр университет үзләрендә укып чыккан студентның уңышлары белән горурлануларын әйтеп торуда урынсыздыр. Укыганда ук тырышлыгы күренә, андыйлар югалып кала торганнардан түгел. Фәрит Шәфигуллин Рөстәм Миннихановны вузда укыта. Студентлар белән үткәрәбез лаборатория эшләр. Бер лаборатория бар, двигательне эшли торган двигательне, бөтен навесной агрегатларын салдырып алабыз. И әйтәбез, менә буларны үз урынына куегыз, и двигательне кабызыгыз дип. Шуннан бер теләп, үз теләге белән килгән студент булды, ул Рөстәм Минниханов булып чыкты. Шуннан мин аны хәтерләп калдым. Алар Карл Маркс урамында укыйлар, көн сайын сәгать 8-дән 4-кә, 5-кә, 6-га хәтле. Әле алай гына түгел, игә кайткач расчетлар бар, сызым сызасы бар. Төне буе алар белән шөгыльләнәләр. Менә шундый сынау, шундый закал калган, шундый чыныгу алган студентлар. Үзе дә нәтиҗә өчен эшли, башкалардан да шуны таләп итә. Биектау районы башлыгы булып эшләгәндә Ямаширмә авылын җитәкләргә ул Әнсәр Галиевны билгели. Менә шунда да Әнсәр авыр ди, ну действительно зур авыл, кеше күп, бу вакытта әйтәмез 5000-нан артык җиргә бара иде. 3 бригада. Булар тоже акчасызлык, газ кертәбез, тегеләр.
Tuz buluşabız dedi. Жетекші болу үшін сәләт керек. Миңнеханов та ул бар дигәнне белүчеләр. Андый жетекчеләргә чыбыркы шартлатуда кирәкми. Bunlardan savuşaniyalardan ileride sütün kimiyli, ninde bir neler olsa. Ulayt yaşanda bir nes şabırkı da kireğmini de gersin, ule şisin. Eyken şu utiydi. Jelmeye koya yarar bulur. Ulayt diken yarar, ol 100% olur utele. Ol nerseye tutunsa, kişiden eybetrek işlerge tırışa. Nerse işlese degin. Teknika bulsanın in yaxşı bulurna tiyiş, kiyim bulsanın in yaxşı bulurna tiyiş. İş işlese, ol birinci bulurga tiyiş anın işi. Raypada, ol her vakit yarmıklarda birinci bulatırgan indi. Abarut birinci bulur ol her vakit. Rayon показательләре буенча Бийектауда бит инде ул килгәндә ул беренче десяткада булса, беренче турыкада калдырып китте, менә мин анда аннан соң бит инде эшләдем. То есть аның эшмәкерлек кенә түгел, эшчәнлек тәген бирелгән аңа. Үзе ничек эшли, үзен кешедән дә шуны сорамакчы була ул. Бөтен кеше үктән Рөстәм булып бетәлми инде. Ул бик таләпчән, шул вакытта бик әйттем ичендә эшчән. Аның бит бөтен кешедән аерылыр нәрсә, теге фикерләү икенче аның бөтенләй. Аның фикерләү бер кешене генә ошамаган. Ул неординарный фикерли торган кеше. 1996 елдан финанс министры, 1998-дән хөкүмәт рәисе, 2010 елдан республика белән җитәкчелек итә Рөстәм Миңнеханов. Он в широком смысле слова пошел по пути инновационного развития. Вообще во всем инновации. Это же понятие широкое. Что бы ни делал Рустам Нургалиевич, как президент нашей республики, это обеспечивается инновационное развитие. Понимаете, он сплотил людей. Тыгыз график көненә дистәләгән очрашу, меңләгән чакрым үтелгән юл, тиз һәм нәтиҗәле карарлар, һәр вакыт яңалыкка омтылу. Җитәкченең шушы сыйфатлары республиканы ил күләмендә лидер итте, дөнья күләм мәйданда танытты. Рөстәм Миңнеханов үзе җитәкчеләр рейтингында һәр чак беренче урыннарны били. Искиткеч ярдәмчел кеше. Кешелекле. Аннан соң бик җаваплы үзенә, вәгъдәле кеше. Республикабызның бәхтенә туган язмыш дип әйтер идем мин аны. Если говорить о Рөстәм Нургалиевич турында сөйләү авыр, чөнки мин аны якын дус дип саныйм. Компетентлы, тиз өйрәнә торган кеше, бер дигән менеджер. Татарстан җитәкчедән уңды. Яраткан сыйныфын сагынган Римма Закирҗанова да Рөстәм Миңнехановның студент елларын искә алган Фәрит Шәфигуллин да президент юлында булган остазлар. Ә бүген ул инде үзе күпләргә остаз. То поколение, которое было до нас, оно вкладывало. Наша задача улучшить, еще продвинуться вперед. Все зависит от нас. Поэтому наша работа, она должна быть системной. Для того, чтобы все это было, главное это люди. Гүлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы.